Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Татар телен саклауга юнәлдерелгән Татмедиа Junior проектларына 1 ел булды. Шушы вакыт аралыгында ярты меңгә якын кызыклы эчтәлектәге татар телле видеофонд барлыкка килде. Балаларга хәреф тануда ярдәмче күңелле әлифба проекты иң уңышлыларның берсе. YouTube каналда 39 тапшырудан торган проект айрым китап итеп басылып чыкты. Алдагы минутларда шул китапның үзенчәлекләре турында Салават күпре һәм Сабантуй журналлары баш мөхәррире Зилә Фәйзуллина белән сөйләшербез. Исәнмесез, Зилә? Исәнмесез, хәерле көн. Китап кибетләренә керсәң, әлифбаның нинди генә төре юк. Ә менә күңелле әлифба, ул нинди әлифба? Дөрестән дә бүген көндә китаплар татар телендә бик күп чыгарыла. Алар берсеннән берсе матур, ләкин менә мондый күңелле әлифбаны сез бер кайда күрә алмаячаксыз, чөнки бу уникаль әле татар тарихында булмаган беренче китап. Һәм моның ярдәмендә без балаларга әлифбаны, гомумән хәрефләр дөньясына, уку, белем дөньясына кызыклы, шаян формада кирип китәргә тәкъдим итәбез. Менә мин инде күрәм, әлифбаның тышлыгында безгә инде бик якындан, бик таныш булган Зөбәйдә һәм аның әтисе Камал театр артисты Алмаз Гәрәев. Нәкъ шулай, дөрестән дә Зөбәйдәне бүген бу кечкенә генә 5 яшьлек кызны белмәгән кеше юктыр, чөнки ул ел дәверендә безнең Татмедиа Junior проектларында катнашып, күңелле әлифба проектының, YouTube проектының төп герое. Һәм аның белән ел дәверендә без 39 хәрефкә, татар әлифбасының һәрбер хәрефенә аерым тапшыру төшердек, һәм алар балалар арасында шундый әйбәт итеп кабул ителде. Балалар кат-кат сырыйлар, малайлар, кечкенә малайлар гашыйк булалар Зөбәйдәгә. Һәм без түгел беләбез, әлеге проектны караганнан соң алар татар әлифбасын беркайчан да онытмаячаклар. Китапның эчендә карыйсы килә? Әлбәттә, аның иң тәмлесе, иң кызыгы эчендә, һәм без хәтта кечкенә генә кулланмада сөйләп китәм, менә шундый ул китап кына да түгел, күрәсезме, кулланма. Баланың беренче китабы. Әгәр дә беренче битендә ул инде үзенең менә матур итеп фотосын ябыштырып куяла, бу Азаматның беренче китабы дип язып та куяла. Менә монда матур белем дөньясы ачылып китә, әлбәттә А хәрефеннән. Һәм күрәсез, монда безнең рәссамыбыз Әлфия Юсупова нинди матур рәсем ясалган, алар бит саен. Һәм монда бирелгән сүзләрне без әлеге рәсемнән табарга тәкъдим итәбез балаларга. Үзләре дә язалар. Беренче хәрефләре безләр зур бит инде. Кул әкренләп ияләнергә тиеш язуга, шуңа күрә беренче хәрефләр дә зур, матур булсын. Анасы бергәләп кызыклы уен уйнарга тәкъдим итәбез. Шуннан соң инде мин тәкъдим итәм балага 5ле, тырышып язганы өчен 5ле куярга. Менә шундый наклейкалар, шулай ук комплектта һәм монда матур урынга наклейканы ябыштырып та куеп була. Иң кызыгы, иң тәмлесе ахырда. Менә бу QR-кодта яшерелгән. Безнең битәгә QR-кодлы замана. Шулай. Менә бу хәрефне язганнан соң, укыганнан соң инде бергәләп Алмаз белән Зөбәйдәнең монда күңелле хәлләрен карап була һәм бергәләп менә шундый хәрефләрне коткарып, төрле очраклардан алар белән якынрак танышырга мөмкинлек бар. Яш үзенчәлекләренә дә игътибар итик. Ничә яшьтәге балалар өчен әлеге күңелле әлифба? Без мәктәпкә әзерләнү өчен тәкъдим итәбез әлеге китапны. Инде без бүген көндә беләбез, балалар күплектә укырга, хәрефләргә түгел, укыга, яза белеп керәләр мәктәпкә. Һәм шуңа күрә 4-5 яшьтә без тәкъдим итәбез китапны. Улар белән рәхәтләнеп шөгыльләнәчәк һәм инде мәктәпкә мөмкин кадәр әзер булып керәчәк. Хәтта беренче класска керүчеләр дә өчендә бу менә дигән бүләк булачак. Шуңа күрә рәхим итегез. Һәм әйтеп үтәргә кирәк, менә мондый проектлар балалар өчен бик кирәкле һәм һәр вакыт актуаль булачак проектлар. Нәкъ менә Марат Гатов улы Ахметов ярдәмендә бүген көндә тормышка шулай, әле мин ышанам, хәрефләрне Зөбәйдә өйрәнеп бетте. Бөтен безнең укучыларыбыз, караучыларыбыз белән хәзер инде без әкренләп Зөбәйдә белән укырга да өйрәнәчәкбез. Шул хәрефләрне матур итеп ижекләргә, сүзләргә, җөмләләргә төзәячәкбез. Ягъни инде бу Татмедиа Junior проектының яңа максатлары дип әйтергә кирәк. Без икенче сезонга әзерләнәбез, Алла бирсә, һәм Салаватикларда сез белгәнегезчә дәвамлы була. Белмичә мөмкин. Салаватикларда башка проектларыбызда дәвамлы булачак. Шуңа күрә үзебез дә бик көтеп торабыз. Инде тамашачыларыбыз, укучыларыбыз да шалтыраталар, сырыйлар, дәвамы кирәк, кайчан була дип. Мин ышанам, Татмедиа Junior һәр вакыт
Балаларыбыз белән бергә Балаларыбыз булыр, белән бергә булыр, бергәләп үстербез дип ышанам. Аңлашылды. Безнең әти-әниләре безгә дә бер киңәш булсын иде. Менә бу күңелле әлифбаны кайдан сатып алырга була, кайдан кулланырга була аның белән? Бөтен җирдән дип әйтсәм, нәкъ дөресе булыр, әйме. Иң төгәл мәгълүмат әлбәттә Инстаграмда безнең Салават күпре Сабантуй һәм Салават күпре китап дигән аккаунтларга сез язып төгәл адресларны белә аласыз, хөрмәтле әти-әниләр, әби бабайлар. Татмедиа басмалары сатылган гомумән һәрбер киоскта алар бар, Татмедиа шопта бар. Һәм безнең бик зур яңалыгыбыз һәм шатлыгыбыз бар. Бүгенге көн вәзгыятендә шикләр күп, шуңа күрә интернеттан заказ бирү мөмкинлеге дә бар. Шулай итеп бөтен маркетплейсларда бу китап һәрбер гаиләгә кирәк. Һәрбер баласы булган гаиләгә мин үзем киңәш бирәм. Өлгерегез, алып калырга өлгерегез дип әйтеп торам. Бик зур рәхмәт, Зилә. Үзегезгә рәхмәт.